yaş kızlar yoktu kirsin deyip ilerige. Deşmi olar haller sırasında uyalaşu kızlar silerge. Uyalaşu kızlar uyalaşu uyalmışa onlar nişlesin. Bor uyları şeşler tuzgan halde yigitleri görsen işlersin. Kızlar yuğan yaktı terezeler Koyaş nurun köbrek yıtabit. Ene şulay kızlar Күңеллере тәрәзәләр кебек чистабит. Уялашу кызлар, уялашу, уялмыйча алар нишләсен. Бар уйлары чәчләр тузган хәлдә, егетләрне күрсә нишләрсең. Тәрәзәләр юа, яшь кызлар, бәхетләре ике кулында. Кызларның да бөтен матурлыгы уялганда серле булуда. Уялашу кызлар, уялашу, уялмыйча алар нишләсен. Бар уйлары чәчләр тузган хәлдә, егетләре күрсәң нишләрсең. Уялашу кызлар, уялашу, уялмыйча алар нишләсен. Бар уйлары чәчләр тузган хәлдә, егетләре күрсәң нишләрсең. Бар уйлары чәчләр тузган хәлдә, егетләре күрсәң нишләрсең. Егетләре күрсәң нишләрсең.